Мына кайһы вакыт шайтан кешене шугаттым адаштыра, ниндейдер тузга язмаган берәй уйды, ниндейдер изге, матур һүз итеп күрһәтеп куя бит инде. Мына ошо һүз ысынлап та таралган ул. Эсһә лә кешегә зыяны юк. Ә был һүзне күбрәк кем әйтә? Минең аңлавымса, уны ана шул бергә эсеп утырган дуслары, кемгә ул коя, кем уны куллана, мына шундай кешеләр уйлап сыгыра бит инде. Мәсәлән, ул фәлән агай, ул яхшы кеше, ул яхшы кеше. Бергә эсеп утыралар да, ана шул эскеселәр уга реклама яһай башлайдар бит инде. Яки мәсәлән, авыл халкы бөтәһе лә шул кеше менән куллана, 100 грамм гына коеп бәрәләр ана шул кешегә, көне буе эшләрен эшләтә бит инде. Ә был теге хыялый өйендә нимәлер эшләр урына йөрий берәй кешегә, онда бесән коешамы, шунда кыскаһы көне буе йөрий дә, көннең азагында буга мәсәлән бер генә шешә бирәләр бит инде. Ана шул кем бер шешә бирә, ана шул да куркыныс кешеләр. Буларды ла Алла Тәала Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ләгънәт иткән. Чөнки һин үзең истеңне кешегә тоттырдыңны, апарып бирдеңне, булар бөтәһе лә бер эш, кайһы осракта бәлки куркынысрактыр ул кешеләр. Чөнки улар куллана. Улар белә бит инде, мәсәлән, эсмәгән берәй тракторы булган яхшы гына егетте яллаһаң, һин уга шешә генә бирә алмайһың. Был кыйбатка төшә. Эскесе бавайда алалар да, көне буе эшләтәләр да, кул һымак, шуны аракы тоттыралар. Бана һәйбәт, ул безнең агай һәйбәт ул. Һәйбәт, бөтәһе лә һәйбәт. Һәйбәт инде. Чөнки уның хуттарын, соктарын һурагыз да һуң, вампирлар һымак. Ул үзләренең балаларына карамай, өенә карамай, онда мәсәлән кәртәһе ягылып ята. Яки азак теге тора бара, тагыла өенән сыгарып, хатта балаларының әйберен хата башлай бит инде. Һәйбәт ул, кайдан һәйбәт буһын? Һез уның өендә нинди кеше булганын беләһегезме? Шул ук мәсәлән эскесе агай бит. Өенә кайтала, ул авылда һәйбәт тә инде, теге кемгәлер бесән эшләште мәсәлән, ниндидер тиндәр өсөн генә онда кул булып йөрүне, бит. Эсерһендәр өсөн. Өенә кайтала, төнгө өстә мәсәлән, катынын тукмай башлай мәсәлән, балаларын ызалата, урлаша. Бәлки ул теге авылда ни урлашмайдыр, бит. Ул бабай тураһында әйтәләрдер. Юк, ул бит ни ул, урламай. Һездән урламай, ләкин ул үзенең өенән урлап сыга. Уның өенә барып кергәнегез бармы? Мәсәлән, күп ана шул эскеселәрнең, бит. Алла һаклаһын. Өенә барып инһәң, мәсәлән, балалары мәктәпкә хатта аяк киеме ала алмай утыра бит инде. Уны һаман һәйбәт кеше ул, һәйбәт кеше тиҙәр бит инде. Мана шул кардәшләр, без бер тапкыр әйттек, бит. Насар гөрф-гадәттәр, явыз эштәр әгәр халыкта бар икән, уларны бөтөрергә кирәк, яклап утырырга кирәкмәй. Безнең халык мана шундый бит ул, яхшы гына, безнең халык каты түгел дип кайһы вакыт сөйләп алып китәләр. Каты булырга кирәк кайһы бер кешеләргә карата. Шул мәсәлән, аракы эсергәндәр, койгандар, аракы өсөн кешеләрне эшләткәндәр яки хаткандар, бит. Әгәр берәй гарәптәр араһында буһа, я Кавказ халкы араһында яшәһә, уларга берәй сара табырдар ине. Ә безнең башкортлар араһында улар өйрәнеп беткән бит инде, теге йомшак кына шундый халык, кирәк вакытта үзе лә барып ала, ана шул аракы хаткан, самогон хаткан кешенән. Шул икенче ерҙәрдә буһа, бит. Имамдар каты итеп әйтер ине. Егеттәр дә каты итеп әйтер ине. Эске хаткан кешеләрне, бит, язалардар ине, нисектер, мин белмәйм, катымы, йомшакмы, ләкин сараһын табырдар ине. Ана шул бахыр эскесе бабайларны эсереп йөргән кешеләрнең үзләрен тотып берәй нимә эшләтерҙәр ине. Әлеге вакытта кызганычка каршы, мына безнең халык, бит, ислам диненнән ярагаю мәсьәләһендә бәлки беренче урында торалар. Кемгәлер был охшамаһа, ләкин без шулайдыр ул. Мына мөселман халыкларын карыйк, кыргызлар, үзбәктәр, субханалла, күпме мәсҗидләр төзелә. Шул Кыргызстанда Шишән халкы араһында барып табып карагыз әле, нисә кеше унда мәсәлән кафир, бит. Ни тиклем гөнаһлы булһалар да барып улар исламды ярата. 5 намазды укымаһалар да, әгәр оялдырһаң сак кына, бит, һинең эргәңә басып укый. Әлеге вакытта безнең халык ундай түгел. Әлеге баяга ана шул эскеселек, әшәке гөрф-гадәттәр, әле инде тузга язмаган уйҙар таралып, ана шул безнең халыкты бөтөрә.